Яшілік. Ғұмырың қысқа сенен. Шындай қысқа болып тұйыла, кешен шешек отқан бола. Атаңында инде құйыла. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, ләкин һәр бір йөрәк аны яңарта. Тиле яшьлек ярты ғұмырын бирә, аның хисе белән янырга. Янган яшьлек. Үткән мәхәббәтләр, алар миндә мәңге терелмәс. Күзләрем дә хәзер беркемгә дә гыйшык уты эзләп тегелмәс. Инде тәүбә иттем ул нәрсәләрдән. Асқын күңел күккә ташынды. Иркешекләнмәгән күңелемә башлык итеп куйдым гакылны. Акыл башлык булган көннән алып, көн-төн елый мискин йөрәгем. Һәр көн ызгыш, һәр көн йөрәгемә акыл башлык бирә кирәген. Син яшьлек, син тиле яшьлек шундый кыска булып тоелдың, кишен шешек аткан булдың атаңында. Атаңында инде кыйылдың. Язгы, сандугачлы яшьлек таңың үтте инде. Антылдылар бик күп исемнәр, инде яшьләр хәзер яратсыннар, инде яшьләр хәзер сөйсеннәр. Мин үзем бөтенләйгә тәүбә иттем ул эшләрдән. Читтән генә хәзер көлеп бирәм гыйшык тип йөргән кешеләрдән. Тик шулай да әле хатын-кызлар, Аллаһ өчен миннән бераз читтә йөрегез. Я тәүбәне шунда буздырырсыз, гыйшык итеп куеп бирегез. Юк шул инде. Гышкым хәзер иясенә кире алынмаска бирелгән. Аның исмен беркем, бер кайчан да ала алмас минем күңелдән.